туры килүе белән дә кадерле. Туган көн бүләксез булмый бит инде. Быел миңа әни онытылмаслык сюрприз ясады. Сезгә дә сөйлим әле. Мин бик теләп театр мәктәбендә укыйм. Бу турыда күп тапкыр әйткәнем бар. ДШТИда театрдан тыш арт-каприз мода театры эшләп килә. Вакыт булган саен мин аларның дәрес барышын карап торам. Шулар кебек хәрәкәтләр ясарга тырышам, алар кебек йөзеп кенә йөрисем килә. Модельләр мода белән кызыксынуым хакында әнигә дә сөйлим. Шәһәрдә Ключ яшьләр театры бар икәнен белә идегезме? Миңа яңалык булды бу. Җәйге каникуллар вакытында алар модельләр курсы оештырганнар. Туган көнемә әни миңа шул модельләр курсына юллама бүләк итте. Юлламаны кулыма алгач, минем ничек сөенгәнемне белсәгез иде. Бу хакта мин күп хыялландым. Хыяллар тормышка аша икән. Безне ничек матур итеп атлап йөрергә, дөрес кием сыйларга, оста итеп фотога төшәргә, бизәнергә өйрәттеләр. Бу проект июльдә старт алды. Модель мәктәбе директоры Спирина Людмила Сергеевна мәктәп турында, моделинг турында һәм анда үсү мөмкинлекләре турында бик күп сөйләде. Ключ театрының сәнгать җитәкчесе һәм режиссеры Софья Юрьевна белән актерлык осталыгы дәресе бик ошады. Людмила Сергеевна белән дефиле дәресләре иң рәхәте булды. Шундый кирәк иде бу курслар миңа. Мондагы укытучыларга рәхмәтем зур. Алар чын осталар. Яңа дуслар да таптым. Бу хакта бераз соңрак сөйлим. Модель булу, подиумда йөрү минән килеп чыгамы, юкмы, анысы билгесез. Әмма бу юнәлеш турында белеп тору, яңалыкка омтылу, тәҗрибә туплау шундый яхшы. Әйтми торам икән, курслар ахырында фотосессия булды. Барыбыз да ул көнне фотодөньяга кирип чумдык, төрле образлар тудырдык. Мин үземне дөнья күләм танылган фотомодель итеп хис иттем. Күз алдына китерегез әле, каршыда фотограф, ике яктан вентилятор, җил өреп тора. Безнең белән визажистлар, режиссерлар, ут куючылар эшли. Шундый рәхәт булды. Курсташлар белән без бик дуслаштык, телефон номерлары белән алыштык. Кем белә, бәлки кайчандыр без бер сәхнәдә матурлык бәйгеләрендә кабат очрашырбыз. Яңа дустым турында соңрак сөйлим дигән идем бит. Менә хәзер вакыт җитте. Ул дустым Инзилә исемле. Исеме матур, үзе тәртипле, заманча, акыллы, романтик кыз ул Инзилә. Шәһәрнең 42-нче мәктәбендә белем ала, рәхәтләнеп татар телендә сөйләшә. Миңа аның белән аралашу ошый. Киләчәктә дә дуслыгыбыз дәвам итсен иде, дип телим. Әгәр мөмкинлегем булса, вакытым җитсә, мин алга таба да модель мәктәбендә укыр идем. Тагын өстәп вокал дәресләре алып тавышымны куяр идем.